Assalamu alaikum, hürmetli tamaşaçılar. İsәнсез, хөрмәтле телевизор караучыларым. Көз ул моңсулык, яңгырлар, күңелсез көннәр дисәләр ышанмагыз. Безнең өчен ул төсләр балкышы, мул табыннар, яхшы кайф. Тагын бер кат саулармысыз, көзнең сихри матурлыгы шагыйрьләрне генә түгел, һәрберебезне яңа үрләр яуларга илһамландырсын. Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм без алып баручылар Әдилә Сәфәрова белән Илнур Фәсхетдинов сезгә уңышлы көннәр һәм көзләр теләп калабыз. Авыл тарихларын барлауны дәвам итәбез. Юлыбыз Теләче районының Олы Мәтәскә авылына булыр. Бүген без сезнең белән бик тиз әзерләнә торган тәмле ризык әзерлибез. Алар яшәгән йорты Гөлбакча кебек, матурлык урамнан ук башлана. Безнең хәбәрчеләребез Осинова бистәсендә яшәүче Рахман Куловлар гаиләсендә. Көз табигатьнең иң матур төсләрен җыйган ел фасылы. Моны авылга кайткач аеруча яхшы аңлыйсың. Авыл турында сүз башлавыбыз юкка түгел. Сезне Олы Мәтәскә авылының тарихы белән таныштырасыбыз килә. Ул Теләче районында урнашкан. Bir яктан караганда һәр авыл салмак кына бер алган юлдан гасырлар буе үзгәрешләрсез генә яши сыман. Ләкин бу алай түгел. Тарихта булган һәр вакыйга авыллар тарихында да эз калдырмыйча китми. Тарих ул айрым кешеләрнең язмышларыннан да тора. Авыл тарихы анда яшәгән һәр кеше тарихы һәм монда һәркем кадерле. Биредә тырыш, эшчән, матурлыкны, табигатьне яратучы халык яшәгәнне әллә кайдан күренеп тора. Авылның бер ягын җил салкыннардан чыршы наратлар үсеп утырган текә яртымалаган. Тау башыннан аска карасаң гүзәл манзара ачыла. Авыл яшеллеккә, урамнар гөл чәчәкләргә күмелгән. Булай авылның матурлыгын саклап тору безнең хакимият башлыгыннан тора. Безнең хакимият башлыгыбыз авылларның төзеклегенә, систагына, матурлыгына бик нык әһәмият бирә. Ул хәтта авылларның, менә атамаларның ялгышына хәтлек кадәр анда ялгышлык китмәгәнме, оешмаларның теге атама такталарында, инде исем такталарында ялгышлыклар юкмы, ике телдә дәген шуларны барлап, ул контрольдә. Шуңа күрә монда беренче авылның йөзен начар итеп тотып булмый. Авылга моннан 400 еллар элек нигез салынган дигән версия бар. Тик бу архивларда дәлилләнмәгән. Янәшәдә генә Тәмте Мәтәскә дигән авыл. Ул авылга Мәтәскә исемле кеше килеп урнашкан. Яңадан да бу безнең авыл урыннары бик куе кара орман булган. Сулы урыннарны эзләп, шуннан яңадан да күченеп киткәннәр инде беренче гаилә. Шул урманнарны кисеп, басукырлар ясап, шунда авыл ясаганнар, тора башлаганнар. Бу авыл зурайган, үскән, шуңа чабып инде аңар Олы Мәтәскә дип исем кушканнар. Авылдагы һәр атаманың да үз тарихы бар. Түләмә ялгасы элек менә сез борылган юл Биракча дип атала ул. Шуннан шул юлдан үткән кешегә Биракча үләт атаган булганнар. Бер акча инде исеме булган. Биракча түләсе килмәгән кешеләр менә шул җылгадан качып китә торган булганнар инде. Шуңа күрә аңсы Түләмә ялгасы дип атала. Ермәк ялгасы инде анда Ермәк исемле кеше кабак ачкан булган. Әйтегез аракы завод шикелле. Шуңа күрә бу елга атала булынга атала Ермәк дип, Ермәк ялгасы суы атала кабак суы дип. Бүгенге көндә биредә 134 хуҗалык исәпләнә, 500дән артык кеше яши. Халык нигездә терлекчелек белән көн күрә, төзү эшләре белән шөгыльләнүчеләр күп. Авылда сөтчелек, игенчелек, кош-корт асрау һәм кура җиләге үстерүче 12 фермер хуҗалыгы теркәлгән. Бу халыкның тырыш, уңган эшчән икәнлегенең тагын бер дәлиле. Авыл халкы авылның төзеклегенә битараф түгел. Авыл халкы чөнки шушында яшәгән мөхитне үзе үмнекә дип яши инде. Ул зират өмәләрен әйтегендә күперләр, басмалар ремонтлау, бүтән төрле сабантуйлар үткәрү, бүтән төрле чараларда да актив катнашалар бит. Биредә туып үскән, хәзер Казанда яшәүче Миләүшә ханым мәчет төзеткән. Бер туган Закировлар сугышта катнашкан авылдашлары исемен язылган һәйкәлне яңартканнар. Шишмәләрне карап, тәрбияләп торучылары да бар. Кыскасы, игелекле, ярдәмчел кешеләр белән горурлана бу төбәк.
Күз мул оңышқа бай фасыл. Бақшада жилек жимеш яшелчәләр өлгерді. Хәзер инде һәр хуҗабикә өчен аш су бүлмәсендә иң кызу чак башлана. Шулай, ел буена җитәрлек тәм-том әзерлибез, тозлыйбыз, пешерәбез, кайнатабыз. Бакчадагы нигъмәтне әзерләү ысуллары бик күп. Мәсәлән, ташкабакны гына алыйк. Әмма без бүген аны кышка түгел, иртәнге ашка дип әзерлибез. Assalamu alaikum, hürmetli tamaşaçılar. Bugün biz sizin bilen bik tez әзерләнә торганына тәмле ризык әзерлибез. Аның өчен безгә ташкабак кирәк булыр, йомырка, сахари ын, сулугони сырын алабыз, һәм инде кипкән тәмләткечләр. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Безне иң беренче без инде ташкабактан башлыйбыз. Без аны озыншалап кисәбез. Biz аңа менә шундай тәмле тәмләткечләр салабыз. Кемнең өендә нинди тәмле тәмләткече бар? Кипкән тәмләткечләр. Әлбәттә инде менә шулай бурыш сибеп җибәрәбез. Тоз сибәбез. Һәм болгатабыз. Хәзер безгә сыр кирәк булыр. Сыр сулугони сыры алдым дип әйттем. Без аны хәзер ваграк угычтан уабыз. Аңа 1-4 кашык сахари салабыз. Шулай әйбәтләп болгатабыз. Йомырканы хәзер шулай алабыз. Йомыркага әзрәк тоз сибеп җибәрәбез. Һәм әйбәтләп болгатабыз. ...180 градуслы кызылыктагы безгә мич кирәк булачак. Мин инде аны кабызып куйдым. Минем мишем әзер. Һәм инде менә шулай пергамент җәеп табаны әзерләдек. Башта инде без әзер ташкабакны онда өәлибез. Анарысын йомыркада өәлибез. Йомыркадан алып, без аны менә сахари белән сырлы сахарида өәләп пергамент кагазларга куячакбыз. Менә шулай ында өәләп куйым әле башта. Шундый бик тәмле, Алла бирсә, безнең кабымлык дип әйтимме, тәмле кабачкиебыз. Ташкабагыбыз булыр. Шулай йомыркада өәлибез дә, һәм сырлы сухарилы сырда өәлибез. Һәм шулай аны пергаментлы кагазга тезеп барабыз. Менә инде ташкабакларыбыз шулай тун киделәр дип әйтсәм дә ярый. Хәзер инде без аны 180 градуста кайнар мичкә куябыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. 30-40 минутка Аллага тапшырдык. Менә инде студиябызга тәмле исләрен чыгарып, безнең ташкабактан ризыгыбыз әзер булды. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Субханалла, субханалла. Менә карагыз әле. Менә ничек ул алтын су төскә керде шундай. Менә, хөрмәтле тамашачыларым, шундай тәмле кабымлыгыбыз әзер булды. Мин сезгә исән озын мотор гомерләр телим.
Ашларыгыз тәмле булсын. Татарстан Яңа каналы тәүлек буе һәм ике телдә эшләүче телеканал. Тапшырулар татар халкының язмышы, гореф-гадәтләре, йолаларын чагылдыра. Моннан тыш ул шит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче күпер дә булып тора. Быел Татарстан Яңа каналы үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтә. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган икән? Алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа Гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2016 елның бу көндәрендә Казан 200 һәм 2000 сумлык акчаларга төшереләсе Россия шәһәрләре арасындагы иң яхшы символлар ярышында узаманнар бишлегенә керде. 2020 елда Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелү елында Яшелүзән шәһәрендә 100 личный дип исемләнгән яңа сквер ачылды. Казан Кремлендә яшь профессионаллар чемпионатын җиңүчеләрен бүләкләделәр. Көзге урманнарга кушылып минем җаным сагышлана. Тәлгәш миләшләрдә сагышларым дөрләп яна дип яза Эсияр Ихсанова. Көз һәр кешедә төрле хисләр уята. Кемнедер сагышка төрендерә, кемнедер илһамланып яңа эшләргә әйдәп бара, ә кемнәрдер безнең кебек матурлыкка сыклана. Алга таба тапшырубызны махсус хәрби операция зонасында хезмәт куючы ир-егетләр безгә багышлыйбыз. Тапшыруыбызда Россия геройлары, гомерләре бәрабәрәне җиңүне якынайтучы Татарстан егетләре хакында сөйлибез. Алар турындагы хәтер халык йөрәгендә мәңге сакланыр. Дамир Рәшит улы Гыйлемханов, хәрби дәрәҗәсе ефрейтор, вазифасы механик йөртүче. Луганск Халык Республикасында барган бәрелешләрдә хәрби танк экипажы составында дошманның ныгытылган районын һәм 10 сугышчысын юкка чыгара. Украина хәрби көчләре Молотов коктейли белән Гыйлемхановның танкын яндыра, ләкин экипаж танкның януын туктатып, бәрелешне дәвам итә. Дошманның тагын 4 танкы юкка чыгарыла. Чираттагы һөҗүм барышында ефрейтор Гыйлемханов танкы шартлатыла. Бар экипаж һәлак була. Россия президенты Владимир Путинның карары белән Дамир Гыйлемхановка Россия герое исеме бирелде. Без каһарманнарыбыз белән горурланабыз. Манзара үз эшен кунакханә белән дәвам итә. Пенсия түләүдәге яңалыклар белән Вахитов районының социаль фондының баш белгече Алсу Мардиева таныштырыр. Исәнмесез. Исәнмесез. Димәк, шулай итеп, Алсу ханым, менә өстәмә акчалар түләүләр дидек бит инде, перерасчет дибез. Нинди яңалыклар бар бу өлкәдә? Безнең бит инде ел сайын 1 августтан эшләүче пенсионерларыбызга перерасчет ясала. Һәм шуны әйтеп китәсем килә, шушы перерасчетны күп кенә пенсионерларыбыз индексация белән бутый. Чөнки инде ничә еллар буе перерасчет ясасак та, бу өлкәдә күп кенә сораулар барлыкка килә. Чөнки бит инде яңа чыккан пенсионерларыбыз бар, алар беренче тапкыр әле бу перерасчетны ала.
Шуңа күрә алар шушы перерасчет белән индексацияны бутыйлар. Шуны әйтеп китәсем килә. Перерасчет ул эшләүче пенсионерларга гына ясала. Аларга индексация юк. Индексация безнең инде хәзер яңа закон белән буенча эшләмәүче пенсионерларга гына ясала. Индексация әйтик түгел, ул менә закон нигезендә ничә процентка күтәрелергә тиеш, барлык пенсионерларга шул 1%-ка ул күтәрелә. Перерасчет ул һәрбер пенсионерның индивидуаль пенсия фондына күпме кертем именият кертеме керткән, шул суммадан чыгып перерасчет ясала һәм һәрбер пенсионерның ул төрле. Шушы пенсионерның кеременә карап инде. Менә димәк 1 августтан нинди пенсиялар үзгәрәчәк? 1 августтан без эшләүче пенсионерларга перерасчет ясадык. Бу инде әйтик пенсия, картлык буенча алган пенсияләргә, шулай ук инвалид буенча алган пенсионерларга һәм инде менә туендыручысын югалткан пенсия по потере кормильца дип әйтәбез инде. Менә шул пенсионерларга да әгәр дә инде 2022 елда эшләделәр икән, шул барлык төр пенсионерларга без перерасчет ясадык. Һәм менә бу яңа төр исәпләүләрдә нинди шикләүләр бар? Бу перерасчетны ясаганда, әйтеп киттем бит инде, һәрбер пенсионерга индивидуаль ясыйбыз, шушы пенсия фонды кертеменә карап, әйтик ул кайбернеңдер пенсияда эшләгәндә ярты көн эшләгән пенсионерларыбыз бар бит инде, алар әз генә кертемнәр булырга мөмкин. Бар инде көне буе эшләгән пенсионерларыбызның аларның кертемнәре яхшы күләмдә, һәм 1 балл, 2 бар, ләкин 3 баллдан да күбрәк ясалмый. Менә аның потолок бар, 3 балл, анда 4 балл булса да, без инде 3 балл белән калабыз, 3 балл белән потолок итеп перерасчет ясыйбыз. Һәм менә бу иминиятләштерелгән пенсия дигән төшенчә бар бит әле. Страховой пенсия. Страховой пенсия. Безнең барлык менә үзе яше белән чыккан пенсионерлар, алар барысы да именият пенсиясын алалар. Шуны әйтәсем килә, 1 августтан әлбәттә безнең менә яңа пенсионерларыбыз берничә төр пенсия ала. Ул именият пенсиясе һәм тупланма пенсия. Шулай ук безнең бары шундый программасы, финансирование программасы, бәлки хәтерлисездер инде, әгәр дә 12 мең саласыз икән үзегезнең пенсия фондына, 1 елдан соң бу 12 меңне инде пенсия фонды индексациясы 24 мең итеп кайтара пенсионерга. Һәрмә шушы финансированиедә катнашкан пенсионерларыбыз пенсияга чыга, шушы акчаларны ала башладылар. Шушы финансированиедә катнашкан акчалар ул безнең срочный выплата дип атала. Димәк, безнең пенсионер үзенең картлык буенча пенсиясын ала, тупланма пенсия һәм инде шушы срочный выплатаны ала. 1 августтан шушы накопительная пенсия белән срочный выплата алар 10%-ка артты. Менә алар да артты әле 1 августтан. Безнең хәзер карап торган тамашачылар миңа калса мондый сорау бирәдер үзенә. Без нишләргә тиеш соң дигән. Без кая барырга тиеш? Бер нәрсә дә эшләргә тиеш түгел. Бу гаризалар язырга кирәкми. Бу инде безнең автомат рәвештә ясала. Шуңа күрә август айында күп кенә инде эшләүче пенсионерларыбызның үзләренең перерасчетларын алганнар дип уйлыйм. Менә лаеклы ялда булган кешеләр өчен пенсиялардан тыш тагын ниндидер яңалыклар бармы? Бәлки ниндидер түләүләр тагын бардыр. Юк, андый өстәмә түләүләр, яңалыклар юк. Сез беләсез бит инде 1 январдан 2020 елның безнең пенсия фонды һәм фонд социальное страхование берләште. Хәзер инде без социальный фонд России дип аталабыз. Һәм инде социальный фонд Россия безнең шушы аз керемле балалы гаиләләргә пособие түли. Менә шушы социаль пособиелар турында. Социаль пособиелар түли. Шуңа күрә шушы социальный фонд үзенә бик зур платформа ясады. Әйтик, элек шушы аз керемле балалы гаиләләр төрле җирләрдән пособие алсалар, әйтик, башта соцзащитадан ала, аннары фонд социальное страхованиедан ала, аннары пенсия фондынан без түләдек бит инде. Хәзер буларны бөтенсен берләштерделәр. Бердәм пособие дигән төшенчә барлыкка килде һәм инде 1 январдан барлык шушы гаиләле балаларга бердәм пособие түлибез без. Монда инде әлбәттә шулай ук проактив рәвештә барлык документларны тикшерәбез. Гаиләләрдән шул гариза гына җибәрергә кирәк, документлар алып кирәкми. Без инде үзебез бар инстанцияга запрослар биреп, аларның керемнәрен тикшереп, шушы пособиене билгелибез. Менә беләсезме, мин пенсия турында күп әйберләрне аңлап бетермим. Әле яшем ни булгангадыр инде. Ләкин мин бер төп әйберне аңладым. Миңа дәванием
Улым телевизордан айттылар, пенсиям орташақ деген дегеш, демек Алсу Мардиева пенсия турында сөйлеген екен деп аңлаймын қазір. Рахмет. Алсу ханым, толы жауапларыңыз үшін сізге бик зор рахмет айтып саубуллашабыз һәм тапшыруыбызны дәвам итәбез. Ул гомере буе эшләп, хезмәтеннән ям табып, эшнең авырлыгына игътибар итмичә, бер кайчан да зарланмыйча, бүгенге көннәргә кадәр шатланып, елмаеп яшәүчеләрнең берсе. Сүзем Мулаилә авылының хезмәт ветераны, ак яулыклы, тыйнак, уңган Роза Әхмәтшина турында. Әти инде 28-нче елларда өйләнеп киткән Челябинск якларында. Анда инде эшләгәндә комсомол оешмасы буенча Кольский полуостров, Мончегорск дигән шәһәргә барганнар. Аннан соң шахтага төшкәннәр. Әти инде пенсияга чыкканчы шунда эшләде. 41-нче елны әнине 3 бала белән кайтып ала авылдан, инесен. Авыл шәһәргә килеп җитүгә сугыш башлана. Сугыш башлангачтан шахтерларны җибәрәләр Джисказган дигән шәһәргә, Казакстанга. Onda 2 yıl эшли, onda bir баласын, 5 бала була инде без. Берсе шунда юлда үлеп кала инде Казакстанда. Әтине 43-нче елны жаңадан чакыртып алалар Мончегор шәһәренә. Анда ул 2 сутка эшлидер, чыкмыйча дип сөйләденде әни. Документлары да бар. Сугыш вакытында эшләгән өчен фашистларга каршы көрәшкән дип грамоталары бар. Хезмәт ветераны ул вакытта хуҗа булып эшлидерим, тоже планнарны үтәгән өчен, организатор булган өчен бүләкләделәр 76-нчы елны. Но шуның хәзер рәхәтен күрәм инде. Әйе, мондый кешеләр үсеп килүче буын, яшьләр өчен зур үрнәк булып торалар. Без Роза ханым алдагы тормышында да исәнлек, саулык, балаларының, оныкларының игелекләрен күреп яшәвен теләп калабыз. Узган гасырның 60-70 елларында авылдан шәһәргә күчеп килүче яшьләр бергә җыелып, бию җырлар һәм уеннар белән үрелеп баручы очрашу, танышу кичәләре оештырганнар. Аны төрле төбәктә төрлечә атаганнар. Кайдадыр аны Пятачок, кайдадыр Вечерка дип йөртсәләр, Ульяновскида Шанхай диләр. Шушы көннәрдә генә шәһәрнең Киндяковка мәдәният сарае каршында эшләүче Нур татар театры онытыла башлаган әлеге матур гадәтне кабат яңартты. Шанхай мәйданыннан Рәмис Сафин репортажы. Дөрестән дә ул чорларда Ульяновск яшьләре арасында Шанхай бик популяр булган. Гадәттә ул җомга һәм шимбә көннәрендә шәһәрнең авылдан килгән егет-кызлары яши торган, тулай тораклар күп булган урында оештырылган. Верхний полевой урамында эц общежитие бар иде. Анда бик күп кызлар иде инде. Сельхоз институттан да, трамвайда эшләүчеләр, контактадан. Без яшьләр инде шул гармонистлар килеп баса идек тә, гармонны тартып җибәрә идек тә. Bir 5-10 minut içinde kızlar bik tizgine zıyılıp, motor külmeklerin kiyip şeyler idi. O vakitte biz hele oğuldan kilgengine kiyimlerimiz küp tügel. Şuna göre indi biz üzümüzge kiyimlerini indi kızlar bilen avuştırışaydık. Üzümüzün millet bulmagan kızlarda tigim Rus kızlarında indi alarının bütünde külmekleri de başka türlere giydi. Kaysı kıskarak, kaysı cinsizrek alarına avuştırışıp giyişeydik. Avtozavodda işlevçi Tatar gençleri Ablukov uramındaki iç общежитиеде yaşıyorlar idi. Onda 4 общежитие даже. 43-ci, 45-ci, 47-ci, 60-ci, 62-ci общежитиелер. Şol общежитиелер площадında bizim Tatar yaşları cıyla var idi, 5 cıyla idi. Гармоннар белән анда берничә җирдә күп татар яшьләре җыелыша иде. Татарстанның Буа районында туган Әсхат абый үзе дә Казаннан Ульяновскига институт тәмамлап, яшь белгеч буларак килә. Аның әйтүенчә, бу бию уен кичәләрен авылдан килүче яшь җилкенчәк аз гына булса да туган авылларын сагыну хисләрен басу, авылдашлар, бергә укыган дуслар белән очрашу, аралашу өчен дә оештыра торган була.
Заманда Сембер яшьләре арасында бик популяр Шанхай дип аталган бу очрашу урынының ни өчен шулай дип аталуы бүген бик күпләрне кызыксындыра. Ник аны Шанхай дигәннәрдер, без аны үзебез кушмадык яшьләр. Наверное, безнең тирәдән узып баручы урыслар кинләшеп кушканнардыр, что китайлар кебек күп Шанхай организовать иткәннәр монда дип. Шанхайның сүзен шул күп яшьләр булган төштә, шундый шул төштән килеп чыккандыр дип уйлыйдык инде без. Ой, ул Шанхайны сөйләсәң сөйләп бетереп булмый. Сүз итеп булмый. Аны яшь вакытта без барыбызда менә җитләр зыйлайдык. Мин кайтырды. Без шәкәрнең үзгә якта тора идек. Анда зыйлайлар, үзгә яктан да киләләр менә. Заволгадан килә, потому что ул вакытны 2080 елны бөтен яшь кызлар, җитләр килгән иделәр безнең фабрика, заводларга эшләргә авыллардан. Ну, аларга кирәк булган урынга булса зыйларга. Шунда инде без татар кызлары белән танышайдык. Татар кызлары безнең татар җитләре белән танышайдык. Шуннан безнең дружба, аннары үләнү, анда туйлар, шунда Шанхайда вот әлхамдулилlah шөкер шундый Шанхай булып, безнең күп кишләр, күп яшьләр үләнделәр. Шул чордагы егет кызларның әйтүенә караганда, аларның байтагы Шанхайда очрашып гаилә кырган. Чөнки аны оештыруның төп максаты да татар яшьләрен очраштыру була бит. Бәйрәмне оештыручы Нур татар театры режиссеры Җәмилә Мифтахова да бүгенге Шанхайны әнә шул теләк белән җыярга ниятләгән. Шанхай кичәсен без яшьләрне күбрәк тартыр өчен оештырган идек. Кызганычка каршы яшьләр эш белән мәшгуль дип уйлыйм инде, өлкәнрәк яшьтәге кешеләр күбрәк. Яшьләребез дә күп, Аллага шөкер, но киләчәктә яшьләр күбрәк дигән өмет килер дип дигән өметтә калабыз. Мона яшьләр җыелышайдык. Действительно, амына бүген карап йөрим. Яшьләр юк. Элекеге безнең вакыттагы яшьләр үзләренең Шанхай вакытларын исләренә төшереп, шул ностальгия белән монда килеп җыенганнар. Яшьләрне ничек тә булса кирип китеп аларны менә шундый обществога чыгарып безгә эшлисе бар әле. Ул чактагы егет кызлар бүген инде аныкларын тәрбияләүче әби бабайлар ул елларны әлдә сагынып искә ала. Сагындыра. Әле анда йөргән егетләр, кызлар әле дә менә кайчак чыгып куялар да. Әле Наил Хусаинов дигән бер егет бар Казаннан. Хаман шалтыратып тора. Нәрсә анда Шанхайга зыелмыйсызмы дип келдереп шаяртып. Бик каты сагындыра. Менә шул Шанхай вакытларына кайтып киләсе иде, яшьлеккә кайтып киләсе иде. Хәзерге яшьләрне тартасы иде шундый уеннарга, шундый килкеле мизгилле вакытларга. Ну, нишләп тә булмый инде, но хәзерге элеккеге шул вакыттагы баян тавышлары, гармун тавышлары бик каты сагындыра. Шундый бит бар иде заманасы. Шундый көннәр бар иде бит менә безнең яшьләрнең. Хәзер менә истәгенә калды. Бүгенге Шанхайны оештыручы Җәмилә Мифтахова киләсе җәйдә бу чараны май аеннан ук башлап, һәр атназагында уздырырга ниятли. Ешрак уза башлагач, бәлки яшьләр дә килә башлар. Бәлки әби бабайлары аныкларын да алып килерләр ди Җәмилә ханым. Россиядә яңа 3 милли туристлык маршруты барлыкка килде. Аларның берсе Татарстан, Чувашия һәм Марионы берләштерә, калган икесе Мурманск һәм Кемерово өлкәләрендә урнашкан. Еллар узгач, әлеге яңалыкны да тарих битләреннән табып алырбыз. Бүгенге 14 сентябрьдә булган вакыйгаларны барлык. 1845 елның 14 сентябрендә Казанга Перемнән беренче пассажир пароходы София килгән. Юлда ул 8 тәүлек үткәргән. Пароход Демидовларның Шуен заводында ясалган. 1901 елның бу көнендә Казанда 3нче хатын-кызлар гимназиясе ачыла. 19 гасырның 70-90 елларында биредә Вагнерның шәхси прогимназиясе булган. Соңрак монда Казан сәнгать мәктәбе, аннары Котованың шәхси гимназиясе урнаша. Шул вакытта аны 3нче хатын-кызлар гимназиясе дип үзгәртәләр. Бүген исә бу бинада 3нче гимназия урнашкан. 1938 елның 14 сентябрендә тел галиме, филология фәннәре докторы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең хакыйкый әгъзасы, вице-президенты, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе,
Рүзәл Габдуллажан улы Юсупов туган. Казан дәүләт университетының тарих-филология факультетын тәмамлагач, радио тапшырулар һәм телевидение буенча республика комитетында тәрҗемәче, мөхәррир булып эшли. 1970 елда кандидатлык, 1982 елда докторлык диссертацияләрен яклый. Рүзәл Юсупов 1970 елдан башлап Казан педагогика университетында эшли. 1986-2000 елларда университетның ректоры була. Университетның татар теле һәм татар телен укыту методикасы кафедрасы мөдире булып эшли. 14 сентябрь 1971 ел. Яршаллыда зур йөк автомобильләре төзү буенча предприятие КАМАЗ төзелеше башлана. Аларның хәлләрен белеп кермичә эшкә дә тотынмыйм ди Динә Рахманкулова үзенең чәчәкләре турында. Аларның йортлары каршыннан узганда бер мизгелгә туктап, матурлыкка сокланып торасы килә. Сүз Асинова бистәсендә яшәүче матур гаилә Динә һәм Камил Рахманкуловлар турында. Аларның гөлбакчаларында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Яшлүзән районының Асинова бистәсендә алар яши торган йорт әллә каян күренеп тора. Гөл чәчәкләргә күмелгән капка төбе, нәниләр өчен барлык уңайлыклар тудырылган балалар мәйданчыгы. Тирә-як урамда яшәүче балалар да килеп рәхәтләнеп уйныйлар. Барысы да үз куллары белән эшләнгән. Кызым кияүдә дә түгел, әле без монда эшли башлаганда. Без әйтәбез инде кеше сәерсенеп карыйдыр инде безгә. Буларның әле оныклары да юк. Булар детский площадка ясыйлар дип инде. Мәйтәм, әтисе ясап куйык әле. Ходай Тәгалә безнең тырышканны белә. Безгә балалар, оныклар булыр ала теләсә, мин әйтәм. Менә шулай иттереп, балалар булганчы ук без инде аны ясый башладык. Аннар инде ел сайын берәр элементны исти бардык инде. Динә һәм Камил Рахманкуловлар яши торган йортны ял итү почмагы дип әйтсәм дә, ялгышмам мәгәен. Мондагы матурлык ям күңелгә дәрт өсти, көч-куәт бирә. Чәчәкләр рәт-рәт тезелеп киткән, ниндиләре генә юк. Менә алар янына чыгып, бер карап кирмичә, бер әйләнеп кирмичә эш тә эшли алмыйм. Шуны хәтле яратам. Алардан илһам алып, шуны хәтле күңелемә рәхәт. Күңелемә шундый рәхәт. Алар белән сөйләшеп тә йөрим. Шатландырыгыз мине дим. Менә кайсы нәрсә яраткан беләм инде хәзер. Менә яраннар яраталар. Нашатырный спиртлы суларда. Кайсына инде чүпрә әчтеп салам. Балалар булышалар инде, су сибешәләр балалар. В основном үзем карыйм инде. Буа кызы Динә дус кызына туйга кайткач таныша Камил белән. Озак та үтмәй югары станга килен булып төшә. Аннан Асинова бистәсенә күченеп яши башлыйлар. Бер ул, бер кыз үстерәләр. Хәзер оныклар сөяләр. Динә ханым гомере буе сату өлкәсендә эшләгән, хәзер лаеклы ялда. Камил исә бистәдәге оешмада эшли, буш вакытында йорттагы эшләр белән мәшгуль. Менә төзү эшләрен инде бөтенесен ирем үз кулы белән төзеде. Металломга дип әзерләнгән әнә ниләрне инде, заборчикларны инде алып калдык та, металлга завод иттермичә, шуларны ирем инде варить итеп, сварка белән бөтенесен үзе эшләде. Буяу эшләрен инде бөтенесен үзем буядым. Үзем буядым. Әнә домекны да инде ул ясап куйды. Бөтенесе аның кулы алтын инде. Хуҗаларның уңган икәнлеге әллә каян күренә. Җиләк яшелчәләрнең дә ниндиләрен генә үстермиләр. Теплицаны да йорт хуҗасы үз куллары белән эшләгән. Күгәрченнәр тота, умарталары бар. Кыскасы, нәрсәгә тотынса, шуны булдыра. Шул хәтле тырыш гаилә, булган гаилә, гомумән тәртипле семья. Гаилә тәртипле булгачтын, балалары да бик тәртипле. Менә әйләнә тирәләрен генә карагыз сез аларның. Bütün җирдә чисталык, bütün җирдә булганлык күренеп тора. И балалары да шундый ук. Балалары да үзләренә ошаган тырышлар. Менә иредә алтын куллы. Мин алар белән таныш булуыма, аларның балаларын укытуым белән бик бәхетле саныйм. Более 30 лет мы живем рядом. У нас даже
В заборе есть калитка. 30 елдан артык менә шулай күрше булып яшибез. Безнең ике арадагы кыймада махсус ишек бар. Бер-беребезгә шуннан гына йөрибез. Эшчән гаилә, балаларын да үз үрнәкләрендә бөтен эшкә өйрәтеп, яхшы тәрбия биреп үстерделәр. Миңа да гел ярдәм итеп торалар. Шул кадәр сталаралар, уңган, өлгер, юмартлар. Шундый күршеләрем булганга мин бик рәхмәтле. Гаҗәеп ачык, киң күңелле, кунакчыл алар. Бакчадагы өстәл сый-нигъмәтләрдән сыгылып тора. Туганнар кайта, күршеләр керә, дуслар килә. Самавар кайнаган, пирог пешкән. Бу кадәр матурлыкны тудыру өчен эчке күңелең саф булу һәм иҗади булырга кирәктер мөгаен. Әдинә ханым да ул тумыштан шигырьләр иҗат итә ул. Мин бәхетле, мең рәхмәтле Хыдаема, изге Аллама, туганыма шушы авылымда, мең рәхмәтле газиз анама. Мин бәхетле, чөнки анам исән имин шушы мизгелдә. Кычак җәеп каршы ала апам, һәммәбезне туган нигездә. Мин бәхетле, кайтыр нигезем бар, кырыш калкан кебек төпле ирем бар. Ике газиз балам һәм киявем, сеңелләрем, кыда-кыдагыем бар. Балалары да иҗади. Кызлары Диләрә матурлыкны үзенең фантазиясын, осталыгын кушып тудыра. Менә буларны ул үз куллары белән ясаган. Күпләргә үрнәк булырлык бу тату гаилә белән тагын очрашулар насыйп булсын диеп саубуллаштык. Милләттәшләребезне манзара тапшыруның икенче өлешендә кайнар сәламләү ул минем өчен иң зур байлык һәм иң зур рәхәтлектер, Адилә. Килешәм, Илнур, сокланам һәм ризалашам. Сезнең белән янәдән студияда Илнур Фәхсәтдинов һәм Әдилә Сәфәрова. Бүген без сезнең белән бик тиз әзерләнә торган тәмле ризык әзерлибез. Алар яшәгән йорт гөл бакча кебек, матурлык урамнан ук башлана. Безнең хәбәрчеләребез Асинова бистәсендә яшәүче Рахманкуловлар гаиләсендә. Көз мул уңышка бай фасыл. Бакчада җиләк җимеш яшелчәләр өлгерде. Хәзер инде һәр хуҗабикә өчен аш су бүлмәсендә иң кызу чак башлана. Шулай, ел буена җитәрлек тәм-том әзерлибез, тозлыйбыз, пешерәбез, кайнатабыз. Бакчадагы нигъмәтне әзерләү ысуллары бик күп. Мәсәлән, ташкабакны гына алыйк. Әмма без бүген аны кышка түгел, иртәнге ашка дип әзерлибез. Ассаламу алейкум, хөрмәтле тамашачылар. Бүген без сезнең белән бик тиз әзерләнә торган тәмле ризык әзерлибез. Аның өчен безгә ташкабак кирәк булыр, йомырка, сахари ын, сулугуни сырын алабыз, һәм инде кипкән тәмләткечләр. Бисмиллахир-рахманир-рахим, безне иң беренче без инде ташкабактан башлыйбыз. Без аны озыншалап кисәбез. Biz аңа менә шундый тәмле тәмләткечләр салабыз. Кемнең өендә нинди тәмле тәмләткече бар? Кипкән тәмләткечләр. Әлбәттә инде менә шулай бурыш сибеп җибәрәбез. Тоз сибәбез. Һәм болгатабыз. Хәзер безгә сыр кирәк булыр. Сыр, сулугуни сыры алдым дип әйттем. Biz аны хәзер ваграк угычтан уабыз. Аңа 1-4 кашык сахари салабыз. Шулай әйбәтләп болгатабыз. Йомырканы хәзер шулай алабыз. Йомыркага әзрәк тоз сибеп җибәрәбез. Һәм әйбәтләп болгатабыз. 180 градуслы кызыллыктагы безгә мич кирәк булачак. Мин инде аны кабызып куйдым.
минем мишем әзер. Һәм инде менә шулай пергамент җәеп, табаны әзерләдек. Башта инде без әзер таш кабакны онда өялибез. Анарысын йомыркада өялибез. Йомыркадан алып, biz аны менә сухари белән сырлы сухарида өялеп, пергамент кагазларга куячакбыз. Менә шулай ында өялеп куйым әле башта. Шундый бик тәмле, Алла бирсә, безнең кабымлык дип әйтимме, тәмле кабачкиебыз. Таш кабагыбыз булыр. Шулай йомыркада өялибез дә, һәм сырлы, сухарилы сырда өялибез. Һәм шулай аны пергаментлы кагазга тезеп барабыз. Менә инде таш кабакларыбыз шулай тун киделәр дип әйтсәм дә ярый. Хәзер инде без аны 180 градуста койнар мишкә куябыз. Бисмиллахиррахманиррахим. 30-40 минутка Аллага тапшырдык. Менә инде студиябызга тәмле исләрен чыгарып, безнең таш кабактан ризыгыбыз әзер булды. Бисмиллахиррахманиррахим. Субханалла, субханалла. Менә карагыз әле. Менә ничек ул алтын су төскә керде шундай. Менә, хөрмәтле тамашачыларым, шундый тәмле кабымлыгыбыз әзер булды. Мин сезгә исән озын матур гомерләр телим. Ашларыгыз тәмле булсын. Татарстан Яңа каналы тәүлек буе һәм 2 телдә эшләүче телеканал. Тапшырулар татар халкының язмышы, гореф-гадәтләре, йолаларын чагылдыра. Моннан тыш ул чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезне берләштерүче күпер дә булып тора. Быел Татарстан Яңа каналы үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп үтә. Бу еллар республика тормышында нинди вакыйгалар белән истә калган икән? Алдагы сәхифәдә бергәләп күзәтик. 20 ел Яңа Гасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстан тормышындагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2016 елның бу көндәрендә Казан 200 һәм 2000 сумлык акчаларга төшереләсе Россия шәһәрләре арасындагы иң яхшы символлар ярышында узаманнар бишлегенә керде. 2020 елда Татарстан Автономияле Совет Социалистик Республикасы төзелү елында Яшелүзән шәһәрендә 100 личный дип исемләнгән яңа сквер ачылды. Казан Кремлендә яшь профессионаллар чемпионатын җиңүчеләрен бүләкләделәр. Татарстан Республикасы территориясында эшләп килүче якташлар җәмгыятьләренең эшчәнлеген активлаштыру максатыннан республика күләм бәйге оештырылган иде. Татарстан Республикасының иң яхшы якташлар җәмгыяте бәйгесе шәһәр һәм муниципаль районнардагы җәмгыятьләр арасында уздырылды. Бүген бездә бәйгедә 2нче урын алучы Аппас якташлык җәмгыятенең рәисе, Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Марат Нуриев кунакта. Исәнмесез, Марат әфәнде? Исәнмесез. Без сезне ихлас күңелдән тәбриклибез. Рәхмәт. 2нче урынны алу. Ул зур дәрәҗә. Әйе, әлбәттә авыр булды менә. Нинди биремнәр үтәргә кирәк. Бу гомумән нинди конкурс булу шуның турында турак сөйләп узсагыз. Котлау өчен бик зур рәхмәт. Бу инде бер генә кешенең эшләү нәтиҗәсе түгел. Бу менә үтенде җәмгыять булгачтан анда күп кеше, анда коллектив, бу безнең коллективның бердәм булып эшләүнең дәрәҗәсе. Чынлап та бу җиңел әйбер түгел. Менә без инде 2 ел 3нче урынны алдык.
2 yıl ikinci orundan aldık, әлі һәм birinci orundan alып bulmayı. Бик тырышсак та, ел сайын өзебезгә шундый куябыз максат. Вот без шуңа тиеш дип менә әле все-таки анда жюри әгъзалары алар бик бу эшкә карыйлар, серьезный иттереп, җаваплы иттереп, шуңа күрә менә әле беренчегә дә килеп җитмәгән. Бу ничек уза? Бу инде безнең көн сайын эшләнә торган эш, ул безнең үзебездә айга бер тапкыр шундый без җыелып аны планга кертәбез, эшләребезне, аннан соң нәтиҗәсен тикшерәбез. Вот еллык планыбыз бар, ярты еллык планыбыз бар. Инде менә бу теге дөньяның рәвешенә карап, ул теге планны үзгәреп тә куя. Шуны без аннан соң эшләгән һәр эшнең шушы муниципаль совет сайтына җибәреп барабыз. Һәр эшне бу теге конкурс игълан иткәчтән генә 1-2 көндә җыеп алган кагазлар түгел. Анда бик күп битле 70-80 сорау, шуларның һәрберсенә без үзебезнең эшне күрсәтергә кирәк. Шушы эшне инде ул әгәр дә безнең эшләнгән булса ел дәвамында, аны бит инде жуй күреп ала, бу теге ясалып кына, рәсми ясап кына куя торган әйберләр түгел. Буның өчен кирәк системны ел сайын, көн сайын эшләргә, эшләгән эшләрне җибәреп барырга кирәк. Шуңа чыгып менә урыннар билгеләнә. Менә 1 еллык план дидегез, ярты еллык план дидегез. Менә шушы планга нинди чаралар кертелә? Ну, беренчедән менә бу инде нәрсә ул якташ җәмгыяте дип тә сорарга мөмкин иде. Бу менә сезнең кебек, минем кебек авыл тирендә туып, районда туып, аннан соң инде шәһәргә яшәп киткән безнең якташларның менә аерым бер оешмасы. Чөнки инде күп кешенең авыл белән арасы да өзелгән. Менә шу безнең якташлар җәмгыяте оешмасы менә шу авылдан чыккан үзебезнең якташларны барлап, оештырып, кирәк булганда ярдәмендә булышып та, алар да безгә ярдәм итәләр. Ике яклы безнең шундый аралашу бара, элемтәләр бара. Безнең офисыбыз бар. Менә бу күп якташлар җәмгыятендә ул юк. Безнең Читаев урамында офис бар. Анда безнең үзебезнең специалистларыбыз алып бара. Приемнар кабул итүләре, менә без анда билгеләбез, әйтик, бу генә культура өлкәсендәге безнең якташларыбыз икенче көнне менә правоохранительный өлкәсендәге якташларыбыз үзләренең менә приемнан алып барып, халыкка тиешле сорауларына җавап, консультация бирәләр. Булар бөтенсе бушка. Анда вакытын билгеләйбез. Үзебезнең сайтыбыз бар, группаларыбыз бар, WhatsApp группалары бар. Вот шулар аша без инде теге контактта. И үзебез тагын әйтүенчә безнең правлениебез бар, җыелып бу эшләргә инде нәтиҗә ясыйбыз. Димәк, бу ярты елга бер тапкыр җыела торган оешма түгел, бу ел дәверендә эшләп килүче. Без телефоннан көн сайын аралашабыз, күп очракта айга бер, 2 айга бер кимендә без күрешеп, очрашып, нәтиҗә ясап барлап торабыз. Әнде менә бу планнар дигәннән менә бит инде үзгәреп китте бу СВО теге вазгыять аның бит инде ул планга кертелмәгән, бер ничек тә менә ала ул әлеше дә бар. Без инде үзебезнең якташларыбызны тоже барлап торабыз, аның семьяларында булабыз, күрешәбез семьялар белән, чөнки бу семьялар үзләренең улларын, туганнарын җибәргән егетләрнең бер дә күрергә тиеш түгел, мохтаҗлык, алар белән аралашу кирәк, аларга хәлләрен сорашырга, инде ярдәм кирәктер. Без бу хәлләрендә теге күз алдында тотабыз инде. Вот менә әле бүген менә без әзерлибез тагын җибәрергә Лисичан шәһәренә. Без үткән елда, даже бу елның башында бу кыш көне якташлар җәмгыяте белән җыелып, үзебезнең егетләр, кызлар бер газельга туплап, киемнәр, продуктлар, кирәкле әйберләрне җибәрдек. Анда менә бүген тоже эшне без менә кабатларга торабыз, шундый эшләрне алып барабыз якташлар җәмгыяте белән. Белгәнебезчә, быел апас якташлар җәмгыятенә 30 ел туа юбилей. Шул форсаттан ниндидер чаралар уздарга планлаштырасызмы? Бу инде безнең якташлар җәмгыяте әйтик, шәнәк кенә туган җәмгыять түгел, 30 ел була. Бик мин зур рәхмәтле аны менә башлангыч, башында алып киткән кешеләргә, ягъни бүген исәннәр менә Мансур абый, Мифтахов, Сабиров, аннан соң Азат абый, Ханифатуллин, Халим абый, Гайнуллин, алар бик тырышып эшләделәр. Менә мин үзем дә Халим абый
Гайнуллин вакытында авылдан килгәчтен кирип киттем бу оешмага. Вот менә аның дәвамчысы булып без барабыз. Шундый мотор бәйрәмне 30 еллык мотор итеп, үзебезнең якташларыбызны җыеп, районнан килеп чакырабыз кунакларыбызны бергә мотор итеп үткәргә менә бүген эшне алып барабыз. Бу инде безнең Ленин исемендәге культура йортында, ул Сазгортта бик уңайлы урын, анда метросы да бар, башка транспорт чаралары да бар, бик матур паркы бар, йортта бик матур культура йортында. Шушыны без 27 октябрь көнне кич обедтан соң сәгать 4-ләрдә, 5-ләрдә башлап җибәрергә әзербез. Икенче көнне без анда ял көннәре максаттан файдаланып чакырасып килә һәрбер үзебезнең якташларыбызны Апастан, авыллардан, Казан шәһәреннән, башка шәһәрләрдән кемнең мөмкинчелеге бар, килсеннәр, бик матур чара оештырырга әзерләнәбез. Бик матур булыр, күңелле булыр. Көтеп калабыз барыгызны. Әлбәттә, күңелле очрашулар, аралашулар. Син кирдеңме әле бу якташлыкка? Мин әлбәттә, мин монда булачакмын. Син монда алып баручы булачаксың. Алып баручы. Мин бик шат, Илнур да безнең Апас ягында менә бүген дә шулай туры килде, беренче генә күрештек. Ну, алдан ишеткәнем бар иде, бу егет турында бик туры талантлы, шәп, әйбәт егет. Без аны обязательно шушы үзебезнең якташлар җәмгыятенә тартырга тырышачакбыз. Әдилә, син уйлама, Апаслар бар, бөтен җирдә бар. Әйе. Демәк инде шушы матур чараларыгыз гөрләп үтсен дигән теләктә без сезгә бик зур рәхмәт әйтеп, алдагы эшләрегездә уңышлар теләп калабыз. Марат әфәнде, безгә килгәнегез өчен рәхмәт әйтәбез. Бик зур рәхмәт. Үзегезгә рәхмәт. Исән сау булыгыз. Татарстан фильмнары бер-бер артлы Россия киноиндустриясын яулый. Әле күптән түгел генә режиссер Илшат Рәхимбайның Микулай этно-триллеры прокатка чыккан иде. Бүген режиссер Байбулат Батулланың «Ядәш истә» фильмында зур экраннардан карый алачакбыз. Төп рольләрнең берсендә Байбулатның әтисе, барыбызга да яхшы таныш Рабит Батулла уйный. Кинога барыр алдыннан фильм турында белешмә алыйк. Теманы Кызык дөнья сәхифәсендә Миләүшә Ризванова дәвам итә. Миләүшә, рәхим итсез сиңа. Ядәш истә. Әлеге хәйләкәр һәм мавыктыргыч уенны һәммәбез дә таный, чөнки ул татар халкының аңына, җанына беркетелеп куйган шаян йолаларның берсе дисәң дә ялгыш булмас. Хуш, хөрмәтле тамашачылар. Кызык дөнья сәхифәсендә сезнең белән мин Миләүшә Ризванова һәм бүгенге чыгарылышыбыз көтеп алынган премьера. Яшь режиссер, энтузиаст Байбулат Батулланың «Бери да помни, Ядәш истә» фильмы турында булыр. Чөнки бүген 14 сентябрь әлеге фильм киң прокатка чыга торган көн. Исәнме кырлаш, баягы барасың. Менә җимеш бар иде әле. Булай икән шул, булай икән шул. Син Ядәш айру уенын беләсеңме? Давай сыграем. Ә нәрсәдән уйныйбыз? На газировку. На ванну скачать. Баллы су шәргә телисең инде, әйдә. Әлеге фильм Илхам исемле малайның җәйге каникулларда авылга әби бабасы янына кайткач күргән маҗаралары турында. 6 яшьлек Илхам каникулларны авылда уздыра һәм әти-әнисен бик юксына. Аныгының ничек тә күңелен күрер өчен бабасы Ядәш истә дигән легендар уенны исенә төшерә. Баштарак бу Суфия бикәгә бер дә ошамый, шулай да тора бара әлеге уен аркасында шушы гаиләнең генә түгел, бөтен авылның тормышы да үзгәрә, ә хыяллары чынга аша башлый. Я Роберт, София. Ядәш. Башка эчмисең. Фильмның жанры моңсу комедия. Шуннан да әлеге картина көлдерә дә, елата да, балача хатирәләрен дә яңарта. Минемчә ул кабат яшәү ямен табу, яшәү теләген уяту турында. Кешене алга барырга итерә торган көчне табуның никадәр мөһим булуы хакында. Уендагы сөяк өмет символы ул. Хыялларыңны истә тот, идеяңны онытма, максатыңны истән чыгарма һәм аңа карап алга бар. Без бит беренче тапкыр уңышсызлыкка юлыгу белән хыялыбызны читкә тибәрәбез. Теләсә кайсы хыялдан баш тартып була, ә хыял өчен көрәшеп карасаң. Байбулат Батулланың «Ядәш истә» фильмы Короче фестиваленең тулы метражлы дебютлар программасында катнашып, җиңү яулады. Әлеге җиңү дә хыяллар чынга аша дигән сүзләрне дәлилли. Рольләрдә Рабит Батулла, Роза Хайруллина, Юнус Таиров, Алмаз Хамзин, Нияз Мөбарәкҗанов һәм башкалар катнаша. Премьера кинотеатрларда 2 атна дәвамында барачак. Беренче атнасында карап өлгерсәгез, бүген үк барыгыз. Мин дә барам. Илнур, Әдилә, ә сез? Ядәш истә, күрми калма.
Яңа сезонда Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры безне нәрсәләр белән шаккаттырыр икән? Бездә кунакта яраткан артистларыбыз Татарстанның атказанган артистлары Лилия Махмутова һәм Ринат Шәмсетдинов. Исәнсез, хөрмәтле кунакларыбыз, хуш килдегез. Исәнмесез. Кәефләрегез ничек, җәйләрегез ничек узды? Кәефләр шәп, җәйләр менә дигән узды. Бакчадан бакчага йөрдек. Бакчадан бакчага, ягъни сездә 2 бакча. Бездә 2 бакча. Ничек шулай килеп чыкты соң? Менә шулай килеп чыкты инде. Без торабыз үзебезнең йортыбыз белән. Анда 10 сотый җиребез бар. Төбәнислан авылында. Тагын 4 сотый җиребез бар. Анысы дача. Ничек кенә өлгереп бетәсездер? Елга буенда, Идел буена карап, алмалар, грушалар үстереп, илһам җыеп килдегез һәм инде тулы көч белән яңа сезонны башлап җибәрәбез. Әлбәттә. Алла берсен. Яңа сезонда безнең тамашачыларны нәрсәләр көтә? Менә Алла берсә 15 бит инде, 15 сентябрь. Бу безнең мәшһүр Кәрим Тинчуриныбызның, бу режиссер, актер, татар театрына нигез салган кешеләрнең берсе, аның туган көне. Шул көнне без театрыбызда Алла берсә сезон ачабыз. Бу сезон ачуга багышланган шараларда булачак әлбәттә. Иң беренче инде без Кәрим Тинчуринның искә алып, аның зиратка, Архангел зиратына барып, анда аңа чәчәкләр куеп, каберенә, аннан соң инде Тинчурин паркында аның бюстына чәчәкләр куябыз. Кич, Алла берсә, безнең тамашачыларыбызны, яраткан тамашачыларыбызны инде спектакль белән. Спектакль алдыннан әлбәттә инде оркестр каршы алачак. Менә шул Бәйрәм рухында сезон ачылып китәчәк. Дип көтәбез. Әйе. Ринат абый, менә шушы премьера булды бит инде Идегәй. Сезнең анда ролегыз бар дип беләбез. Идегәй дастанында бу инде безнең Туфан Имамутдинов инсценировкасы буенча эшләнде бит инде. Анда минем ролем зур түгел, ләкин шулай да кичкенә генә булса да бөтен спектакль буенча аның турында сөйлиләр. Шундый рахро Идегәйнең әтисен уйныйм мин. Ничегрәк бирелде сезгә шушы роль өстендә эшләү? Ничек дип әйтергә? Дастанны без аңлап бетермәйбез. Аны аңларга кирәк, аны укырга кирәк, аны бер генә кат түгел, берничә кат укырга кирәк. Төшенер өчен. Аннан соң образ өстендә эшләү, ул нинди кеше булган, каян килеп чыккан, аның нәселе, ырыуы, шуларны белешергә кирәк бит инде. Димәк, спектакльгә бар алдыннан тамашачылар әзерлекле рәвештә укып барырга тиеш. Бу мине һаман кызыксынадыр. Укып барсалар әйбәтрәк тә булачак. Әйе. Укып барсалар әйбәтрәк тә булачак, алар аны аңлап утырачаклар. Ләкин шуңа да карамастан спектакльдә бөтенесе дә аңлашыла, бөтенесе дә аңлаешлы рәвештә бирелгән. Анда образларда бик ачык күрсәтелгән һәрберсе. Лилия ханым, бу көннәрдә сезнең туган көнегез булып узды. Сезне ихлас күңелдән тәбриклибез. Рәхмәт. Нинди хисләр кичерәсез? Тагын бер яшькә олыгайдым дисәм, дөрес булыр. Миңа калса, тагын бер яшькә тәҗрибәлерәк булдым дисәгез яхшырак булыр иде. Алай дисәм дә була. Артистлар олыгаймыйлардыр алар. Олыгаймый дип артистның күңеле яшь каланың һәрвакыт. Яшәе. Йөрәк һаман 17-дә генә Алла берсә эшләргә ясын, яңа образлар тудырырга ясын. Форсаттан файдаланып, мин дә Лилия Кәйемне шул туган көне белән котлыйсым килә. Сез онытып җибәрдегез имел. Онытмадым, бияны котладым. Бүген дә котлыйсым килә. Бик зур рәхмәт. Һәм менә Лилия ханымның тамашачысы, сезнең яраткан артистын күрергә теләүчеләр нинди спектакльләргә килергә тиеш? Әлбәттә, менә Ринат әйтеп бетермәде. 15 сентябрь көнне без әле Тинчуринның туган көне генә түгел, без үзебезнең 15 көнне 90-нчы сезоныбызны ачып җибәрәбез. Юбилей сезоны. Һәм әлбәттә, менә Нәкый сәнбәт буенча Ринат әйткәнчә Идегәй спектакле белән. 90-нчы сезон дигәч инде ул теге өйдә генә утыру түгел, стационарда гына уйнамаячакбыз. Без әлбәттә Татарстанның төрле шәһәрләрендә барып спектакльләр күрсәтәчәкбез. Ул Шолы, Нижнекамск, анарсын башка төбәкләрдә дә ул әйтик Йошкар-Ола, Самара өлкәләренә барып, анда да спектакльләр уйнаячакбыз Алла берсә.
Һәм безнең менә әле яңа пешкән, яңа чыккан спектаклебез бар. Без анда Ринат белән ирле хатынны уйныйбыз. Безгә алай гел туры килми, менә уйнарга да туры килми дисез. Уйнарга, парлап уйнарга туры килми. Партнерлар булып. Партнерлар буларак, бер спектакльдә уйнаганыбыз бар, әмма ләкин менә парлап, менә монысы инде 3нче спектаклебез дип әйтим. Ансы Лейсән Әминованың «Яратам бетте китте» дигән яңа спектакльдә бергә менә Ринат белән ирле хатынны уйныйбыз инде. Мин аны карадым. Искиткеч кызык, күңелле, мавыктыргыч. Олыларга гына түгел, яшь буын тамашачыларыбызга да бик файдалы булыр дип өметләнеп калам. Сәхнәдә ир белән хатынны уйнау сезгә киресенчә җиңелрәкме яисә авырмы? Бу беләсеңме, тормыштагыдан бик аерымлы, чөнки без тормышта Лилия белән Ринат булсак, безнең гаиләбездә шундый гармония үзенчә бер төрле үзебезгә генә хас шулай тормыш итәбез бит инде. Монда бөтенләй башка семьяны күз алларга кирәк. Башка гаиләне. Чөнки анда мин фаилне уйныйм, Лилия уйный инде Мәйсәрәне. Шуңа күрә мин фаил булып, ул Мәйсәрә булып, аларның бүтән гаиләләрен без күрсәтәбез. Димәк, партнерлар буларак безгә уйнарга җиңел. Бер-берен аңлыйбыз, Аллага шөкер. Күз карашыннан да. Белгәнебезчә бит инде ноябрь башында театрның туган көне, бу туган көнгә багышлап ниндер чаралар әзерләнәме? Әлбәттә, 6 ноябрь көнне безнең театрыбызга 90 яшь тула. Һәм менә алы буын артистлары белән безнең Туфан Имамуддинов яңа спектакль чыгарып ята. Айбыл булым дип атала. Нәрсә булачагын менә театрга килгәч күрерсез, сер булып калсын әле. Һәм әнинең быел декабрь аенда әнигә 80 яшь тулган булыр иде. Һәм менә шуңа да багышлап берәр чара, берәр истәлек искә алу кичәсе үткәрербез дип өметләнеп калабыз. Һичшиксез без көтәчәкбез шушы чараларны һәм яңа сезон гөрләп үтсен дигән теләктә без сезнең белән сау булашабыз. Бүгенге тапшыруда ишеткән, күргәннәрегез сезнең өчен кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанып калабыз. Сентябрьнең 15-нче көнедә имин һәм тыныч үтсен. Сезнең белән 2 сәгать дәвамында Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм алып баручылар Әдилә Сәфәрова һәм мин Илнур Фасхетдинов булдым. Көннәрегез имин, юлларыгыз хәерле, эшләрегез уң булсын дигән теләктә без сезнең белән сау булашабыз. Исәнлектә күрешик.